Салам дуслар! Рәсем ясау ustaлыгын үстерәсе килгән малайлар һәм кызлар. Әти-әниләр, мине таныгызмы? Әйе, сезнең белән мин Шаян рәссам. Рәсем серләренә өйрәнүне дәвам итәбез. Бүген без сезнең белән инде алда укып өлгергәнсездер. Аю рәсемен ясыйбыз. Һәм ул безнең гади генә аю булмаячак. Беләсезме нинди аю? Ул үзе шат, тырыш, сүз тыңлаучан Шаян аю булачак. Мондый аю ясарга минем белән бергә кабатларга әзерме? Башлыйбыз. Шулай итеп без битнең уртасына бер кечкенә түгәрәк һәм аның кырыена зуррак түгәрәк сызабыз. Бу аюның башы булыр. Ә инде менә монда колакларын ясап куябыз. Шаян аю килеп чыксын өчен эшне дәвам итәргә кирәк. Ә хәзер инде без аюның күзләрен ясап куябыз. Күзне ничек ясаганны инде сез барыгыз да беләсез. Борынын аны кара төскә буяп куябыз. Инде хәзер колак эшләренә тагын ярым түгәрәк ясыйк. Менә шулай. Күзләренең эше калган бит әле. Әйдәгез әле, анда да кечкенә генә түгәрәкләр ясыйк. Һәм кырыеннан буяп куйык. Ә хәзер инде гәүдә эшенә күчсәк тә була. Баш белән тоташтырып, тагы бер зур гына түгәрәк сызабыз. Һәм як-якка аның тәпиләрен дә ясыйбыз. Минем арттан кабатлап барсагыз, эш нәтиҗәсе бик шәп килеп чыгачак. Менә әйтте диярсез. Безнең аю кунакка барырга уйлый икән. Күчтәнәчкә, ул күчтәнәчкә чәчәк алып бара. Урманнан иң матур һәм тәмле исле чәчәкне җыйган. Чәчәк рәсемен ясап бетерәбез һәм тагын 2 аякны истәп куябыз. Әйдәгез әле, елмайып торган авыз да ясыйк. Менә шулай. Безнең аю кунакка галстук киеп барсын әле. Галстук менә шулай ясала. Шаян аю рәсеме бик матур килеп чыкты. Шуңа күрә аны буяп тормыйбыз. Сау булыгыз. Нәрсә дисез? Буярга кирәкме? Буйбыз инде. Төсле карандашларыбыз бит әзер. Аю ул безнең нинди көрән була. Кырыйларга чыкмый, җиңел хәрәкәтләр белән генә буйбыз. Дуслар, теге серне онытмадыгызмы әле? Әгәр дә карандашны кагаз битеннән аермасаң, рәсемдәге буяу тигез ятачак. Менә шулай. Башта өстән аска, аннары астан өскә таба. Аюларның йон төсе, аларның нинди тирәлектә яшәүләренә карап үсә, кирәкле төс ала. Мәсәлән, салкын якларда яшәүче аюлар ак төстә булалар. Ак төс аларга аучылардан саклану чарасы буларак ярдәм итә. Ә инде салкыннардан аларны тәмле балык ашау һәм тәннәрендәге калын май коткарып кала. Ә менә ерак көнчыгыш урманнарында кара төстәге аюлар яши. Кызганыч, аларның саны кими бара. Шуңа күрә дә бу аюларга аучылык тыелган. Әле тагын дусларым, күзлекле аюлар да бар. Алар Хималай тауларында яшиләр. Ә менә безнең Шаян аюбыз үзе безнең студияда яшәр. Аны көрән төскә бик яхшылап буйбыз. Шаян аю күргәнегезчә чәчәкләр һәм бал ярата.
Тәпиләрен буяп бетергәч, кайсылышына күчәбез? Әйдәгез әле борынын, ягъни танавын сары төскә буйыйк. Афәрин, шаян рәссамнар, булдырдыгыз. Мөһим эшебезне дәвам итәбез һәм инде кулларга алсу төсле карандаш алабыз да колакның буялмый калган җирен буйыбыз. Шулай ук тәпиләрендәге менә бу түгәрәкләрне дә буяп куябыз. Инде чәчәкнең яфрагын сез беләсез яшел төскә, чәчәкне үзегез теләгән, яраткан төсегезгә буй аласыз. Мин исаны кызыл төскә буйым. Чәчәкнең уртасын кишер сары төскә буйбыз. Искиткеч. Инде галстугын буясак та була, аның өчен мин зәңгәр төсне алдым. Айгының йөрәге төп тибә, галстукны матур итеп буясыннар ди. Булды бу! Хой! Аюбыз кунакка барырга дип ашыга. Мин аны затам, сезнең белән саубуллашам.